Сәлем, татар эстрадасында нинди кызыклы хәлләр булды икән? Әйдәгез бергәләп барлыйк. ТМТВда шоу-біз тапшыруы һәм без башлыйбыз. Татарстан һәм Башкортстан Республикасының халык артисты Айдар Абый Галимовның спорт белән кызыксынганын барыбыз да белә. Иң яратып уйный торган уеннарның берсе ул футбол. Хәзер Айдар Абый хәтта шәхси командада да чыгыш ясый. Баш старт дип аталган әлеге команданың җанатарлары да бар икән. Димәк, Айдар Абыйны зур уеннарда көтеп калабыз. Татар эстрадасы артистлары җырлап кына калмый, әле шуңа өстәп төрле җирләрдә эшләп, башка профессиялар үзләштерергә дә җитешә. Мәсәлән, Чулпан Юсупова Әднә районының мәдәният йортында тавыш режиссеры булып эшли. Аны хәтта нәтиҗәле эше өчен мактау грамотасы да бар. Әфәрин, Чулпан, алга таба да эшеңдә уңышлар һәм тагы да кызыклы эш урыннары теләп калабыз. Эльмира Калимуллина бер генә урында тик торырга яратмый. Без моны күптәннән инде беләбез. Шушы көннәрдә Эльмира яңгырлы Татарстанны калдырып, Санкт-Петербург шәһәренә киткән. Тик анда да яңгыр булгач, озак тоткарланмыйча кире кайткан. Ә Питерга ул эшләре буенча гына барган булган икән. Яңа сезон концертларына әзерлек күптәннән диярлек башланды. Бу елны сезонны театраль солянка ачып җибәрәчәк. Проектның төп режиссеры Гөлназ Сафарова безгә күп кенә серләрен ачты. Мәсәлән, бу елны театраль солянка Зәңгәршәл ремейк исеме астында узачак. Булат ролен Илназ Бах, ә Мәйсәрә ролен Ландыш Нигъматҗанова башкарачак. Илсаф Мулла, Әләйсән Гыймаева абыстай. Бик кызыклы тамаша булырга охшап тора. Димәк, премьераны көтеп калабыз. Бүгенге яңалыклар тәмам, шоу-біз тапшыру ахырына якынлашты. Сезгә шоу-бизнесның кайнар яңалыкларын мин Зөлфия җиткердем. Барыгызга да пока-пока.